галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне чакырам тақвалыкка, Аллаһының әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак торыгыз һәм белегез, Аллаһның җирендә яшәп, Аллаһ куйган кануннарны бозып, булмый бу дөньяда бәхетле булып, һәм ахирәттә җәннәтле булып булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: «Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хаққа туқатih». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз. «Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән ниндидер хәерле бәндәләр сәбәп кылып, без сезнең белән Аллаһының диненә килдек. Кемнедер кечкенәдән әтиәниебез дин юлында үстерде. Кемнедер бергә укыган сыйныфташы, курсташы намазда булып, аны дин ялына өндәде. Кемнеңдер нишлисең, башына хәсрәт төшеп, кайгы килеп, ул Аллаһыны искә алып, мәчеткә юл тапты. Андыйлар да бик күп. Һәр беребезнең Аллаһы Тәгаләнең диненә, гыйбадәткә, хәерле гамәлләргә килүдә сәбәпчеләребез бар. Хәтта дин юлында булып та, каядыр бер хәдисне кемнәндер ишетәбез. Каядыр кемнәндер бер хәбәр килеп, моңа кадәр белмәгән әйберне белеп, җанланып китәбез изге гамәл кылырга. Шуңа күрә ислам насихат дине, үзара киңәшләшү дине, бер-береңә гыйлем бирү дине. Аллаһы Тәгалә безгә шушы хәерле байлыкны табырга насип иткән икән, Аллаһы Тәгалә безгә әмр итә, шушы байлык белән бүлешергә. Кечкенә вакытта, әле прәник әз булган заманда, малай-шалай прәникне табып, качып кына юрган астында ашаган кебек, Аллаһының динен качып кына тотырга ярамый. Аны таратырга кирәк. Шушы нур белән башка йөрәкләр дә нурлансын, яктырсын. Шушы бәхет юлын башкалар да тапсын. Шундый изге ният белән түгеләм дә без үзебезнең политический партиябызны төзибез, ниндидер бандитский структурабызны төзибез, без хәзер күп булабыз, без хәзер идара итәбез. Юк, без аның өчен түгел. Без кешеләргә изгелек теләү өчен генә, аларга насихат бирәбез. Без алардан бер нәрсә өмет итмибез. Һәр бер пәйгамбәр, атабыз Адәм Нухтан башлап, сөекле пәйгамбәребезгә кадәр минбәргә менеп, мәчетләр төрле булгандыр, минбәрләр төрле булгандыр. Килә торган атларыбыз, яши торган иләребез төрле булгандыр. Ләкин пәйгамбәрләр минбәрләргә менсәләр, нәрсә диделәр? Без сезне Аллаһ юлына чакырабыз. Взамен моңа алмашка без сездән бер нәрсә дә өмет итмибез диде. Шуңа күрә без Аллаһ ризалыгы өчен, кешеләргә яхшылык теләп, мин генә җәннәт юлына бармыйм әле, ул да барсын дип, ихластан кешеләрне өндибез. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә «Уд'у иля сабили раббик» диде. Шакыр. Шакыр кешеләрне Раббыңның юлына, дингә, Аллаһка, илчесенә, намазга, гыйбадәткә, җәннәткә, нәрсә белән? Бил хикмәти. Хикмәт белән, с мудрости. Теләсә ничек кешеләрне өндәргә ярамый. Кай вакыт үзебезнең наданлыгыбыз белән,
сабырсызлыгыбыз белән, хикмәтсезлегебез белән кешеләргә әллә нинди хәерле кебек күренгән сүзләрне җиткерәбез. Нәтиҗәдә алар дингә якыная түгел, диннән ерагаялар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хикмәт белән, белеп, кемгә нәрсә сөйлисен, кемгә кайчан нәрсә, кешегә кайгы килдеме, аңа бер әйбер сөйлә. Кешенең баласы өйләнгән, баласы туган, шатлана, сөенә, аңа икенче әйбер сөйлә хәзер. Кешенең никахына килеп, аңа бәхет телисе урында вы все умрете дип вәгазь сөйләсәң, аны кеше дөрес аңламый. Шуңа күрә һәр сүзнең үз урыны бар, һәр урынның үз кешеләре бар. Пәйгамбәребез дә бөтен җирдә бер сүзне сөйләп бирмәде. Хикмәт белән диде. Вал мау'изатил хасана. Күркәм вәгазь белән диде. Кешеләрне күркәм итеп чакырырга кирәк. Ямсыз итеп түгел. Теләсә нинди сүзләр белән түгел, матур итеп чакырырга кирәк. Ваҗадилһум биллати хия ахсан. Кем беләндер біраз бәхәсләшергә туры килсә, ул үзенекен әйтеп, үз дәлилләрен әйтеп, син үзеңнекен китерсәң, Аллаһ нәрсә ди? Биллати хия ахсан, наилучшим образом ди. Бәхәсләшәсең икән, акырып, бакырып, син фәлән, син төгән дип түгел, биллати хия ахсан, күркәм рәвештә аларны вәгазьлә диде. Нәхл сүрәсе 125 аят. Әлбәттә, җәмәгать, иң беренче садаканы якыныңа бир дигән кебек, изгелек кешеләрне дингә өндәүдә башланырга тиеш якыннарыбыздан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямгә пәйгамбәрлек килгәч, Аллаһ Тәгалә иң беренче аятлардан нәрсә диде? Ва анзир аширатакал aqrabin диде. Кисәт, Аллаһының газабыннан кисәт, шакыр вәгазьлә кемнәрне? Аширатакал aqrabin, якын туганнарыңны диде. Башла туганнарыңнан диде. Башла якыннарыңнан диде. Шуңа күрә һәр беребез, безнең бар якын туганнарыбыз, әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз, ир һәм кыз туганнарыбыз, хатын, ир, балалар, оныклар, дуслар. Шуңа күрә иң беренче, әлбәттә, без аларга насихат кылырга тиешбез. Аларны да үзебез белән бергә җәннәткә илтә торган карапка утыртырга тырышырга тиешбез. Ләкин җәмәгать, бер караганда туганың якын, аның белән җиңел кебек, әмма аларны вәгазьли башласаң, аңлыйсың, кай вакыт туганнарны вәгазьләү, якын кешеләреңне тәрбияләү ул җиңел түгел икән. Ул бик катлаулы. Бигрәк тә иң якын туган, кемгә тормышында насип булса, кемнәрне тәрбияләргә? Әти-әнисе. Чөнки бер яктан балаңны тәрбияләү авыр, ләкин ул синең балаң, син аның әти-әнисе. Икенче яктан тагын да авыр, сине тудырып үстергән, кеше иткән, тәрбияләгән әти-әниеңне дин юлына чакыру, атаңны намазга бастыру, әниеңне гыйбадәткә китерү. Менә булар, җәмәгать, кай вакыт күпкә катлаулырак, күпкә авыррак. Чөнки күбебезнең әти-әниләр, алар атеизмның, динсезлекнең казанында кайнадылар. Аларның кичкенәдән бүгенге көнгә кадәр аларны мәктәп булсынмы, бакча булсынмы, институт булсынмы, күп җирдә имансызлыкка чакырдылар. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу безнең вазифабыз. Син җәннәт юлына барасың икән, синең әниең дә синең кырыңнан барырга тиеш. Синең әтиең дә синең кырыңнан барырга тиеш. Синең бабаң да синең кырыңнан, әбиең дә, бигрәк тә безгә, менә бүген әле атеизм каты эләкмәгән, ләкин Аллаһның рәхмәте белән дингә кирип киткән, бүген аңа 25 яшь, 30, 35, 40 яшь, менә шушы буынга бүген зур вазифа, өлкән буынны дингәндә. Чөнки аларга динсезлек күбрәк эләккән. Һәм мин белән бик күп егетләребез, алар бик каты кайгыралар әти-әниләренең диннәре өчен. Бик каты тырышалар. Төрле хикмәтле сәбәпләр эзлиләр. Кемдер
әйдә инде әтием, намаз укымасаң укымассың, әйдә Мәккәгә барып кайтыйк әле, менә мин сиңа путевка бүләк итәм, әйдә лә әнием бергәләп хаҗга барып килик әле дип, төрле юллар эзлиләр аларны дингә өндәү өчен. Менә бу җәмәгать һәрвакыт булган. Һәм мин бу мәсьәләдә бик еш укыйм. Бәлки бер 30 мәртәбә укыганмындыр инде мин бу кыссаны. Ягъни ләкин һаман укыйм һәм һаман үземә зур гыйбрәтләр табам. Абу Хурайраның мисалы. Субханалла, шушы сахаби иң күп хадисләрне безгә ирештирде. Аннан да күп хадисләр Абу Хурайрадан бүтән беркемнән дә килмәде. Шушы Абу Хурайрага Аллаһы Тәгалә сынау бирде. Аның әнисе динсез иде. Аның әнисе динсез иде. Һәм бу Сахих Муслимда килә. Абу Хурайра моны үзе сөйли. Мин ди нинди юллар белән булдыра алсам, әниемне дингә өндәдем ди. Үзенең әдәбе белән, үзенең әнисенә булган хөрмәте белән, ихтирамы белән. Әнине бит әйтеп булмый, прими ислам и ты спасешься ди. Юк, әни юк. Әти юк. Шуңа күрә хөрмәте белән, ихтирамы, хезмәте белән юк, әнисе килми дингә. Юк килми. Һаман туктамый. Бу ишектән әнисе кертми, бу ишеккә кирип карый. Күңелләрен төрле яктан эзли. Ахыр чиктә көннәрдән бер көнне Аллаһның дине, пәйгамбәре турында сөйләгәндә, әнисенең күрәсен кәефе булмагандыр, сабырлыгы бетеп, әнисе пәйгамбәребез турында яман сүзләр әйтеп ташлый. Дингә каршы яман сүзләр әйтеп ташлый. Бу сүзләрне ишеткәч, Абу Хурайра кыелып төшә. Бик авыр сүзләр була. Шуннан соң күз яшьләре белән елап, ул бит ихластан әнисен җәннәткә чакыра. Ул бит ихластан әнисен бәхетле итәргә, Аллаһның газабыннан сакларга тырыша. Әнисе аңламый, һәм өстәвенә пәйгамбәребез турында начар сүзләр әйтеп ташлый. Шуннан Абу Хурайра әйтә, мин елап ди, күз яшьләрем белән чаптым пәйгамбәребез янына. Кая барсын? Кемнән тапсын киңәш хәзер? Шуннан соң елап килә пәйгамбәребез каршына. Я Расулаллах ди. Пәйгамбәребез карый, кайгыра, елый. Нәрсә булды ди? Менә ди, әниемне вагазлыйм, килми дингә. Бүген ди, әниемне вагазлаганда ди, әнием синең турында ди, шундый начар сүзләр әйтеп ташлады ди. Шундый яман сүзләр әйтеп ташлады ди. Я Расулаллах ди. Дуга кыл әле әниемә ди. Аллаһ йөрәген ачсын ди. Дуга кыл ди. Әнисе мушрикә, путларга табына, күфрлектә. Әле безнең бит күбебезнең әниләребез белән шиткәндә, алар мөселман, күбесе уразасын да тота, ләкин әле намазга басма. Амыныкы күфрлектә. Шәһадәт кәлимәсен әйтми. Имансыз, душман мин ди исламга, пәйгамбәребезгә карата начар сүзләр әйтә. Шуннан соң әйтә, я Расулаллах, әнием өчен дуга кыл әле ди. Аллаһ йөрәген ачсын ди. Карагыз, әле яңа гына пәйгамбәребез нинди хәбәр алды? Аның әнисе пәйгамбәрне сүгеп ята. Бер нинди үпкәләү юк. Бер нинди уч юк, бер нинди ачу юк. Абу Хурайра әйтә, дуга кыл әле ди. Шуннан пәйгамбәребез дуга кыла. Һәм әйтә, Аллаһумма ихди умма Абу Хурайра ди. Я Аллаһ, Абу Хурайраның, аны кем икән дә белми. Абу Хурайраның әнисенең йөрәген ачты. Хидаяткә күндер аны ди. Шушы бер сүзне әйтә. Шуннан бераз тынычланып, Абу Хурайра кайтып китте өйгә ди, әнием янына ди. Пәйгамбәрнең дугасын алып кайта. Қолымны сузып, ишекне тартсам, ишек иштән бикләнгән ди. Әни өйдә калган иде, иштән бикләгән ди ишекне. Шуннан соң кирмәкче булам, әнием ишетеп алып ди, урыныңда кал дип әйтте ди. Кирмичә тор дип әйтте ди. Шуннан соң мин ишетәм ди, өйдә шылтыр су ага ди. Шылтыр су ага ди. Бираздан әнием ишекне ачты ди. Ул гысыл алган ди. Юынган ди. Өстенә яулыкларын япты ди. Һәм әйтте ди, Абу Хурайра ишетте дип әйтте ди. Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ дип әйтте ди. Иман китерде ди. Карагыз, пәйгамбәребездән әле кайтып кына җитте.
Күпме көрәште, күпме сугышты дингә каршы. Пәйгамбәребез дуга кылды, кайтуына гысыл алып ята. Әле бит яңадан вагазламады да аны. Шул ачуланган сүзләрдән соң бүтән бер вагаз да килмәде аңа, насихат да килмәде. Аллаһ йөрәгенә хидayat күндерде һәм шәһадәт кәлимәсе әйтте. Абу Хурайра шатлыгыннан тагын елап Пәйгамбәребезгә чапты. Әле качан гына йөгергән иде кайгырып, елый-елый. Ә хәзер күз яшьләр ага йөгерә. Шатлыгын içine сыйдырмый. Тагын нишләргә? Шатлыкны кем белән бүлешергә? Пәйгамбәр белән. Әлхәмдүлилләh, пәйгамбәр исән. Шуннан соң елый-елый сөйкле пәйгамбәребез янына килә. Һәм я Расулаллаһ, абшир, абшир ди. Сөйен ди, шатлан ди. Шатлык мыныкы инде, ләкин ул пәйгамбәргә нинди зур шатлык, шулай ук. Абу Хурайраның әнисе дингә килгән. Абшир, шатлан, радуйся ди. Аллаһ синең дугаңны кабул итте ди. Һәм Абу Хурайраның әнисен хидаяткә күндерде. Шәһадәт китерде әнием ди. Иманга килде ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әлхәмдүлилләһ дип әйтә. Аллаһка хәмд сәнәләр әйтә. Чөнки күрегез, кешене күпме генә вагазласаң да, ярылсаң да, сынсаң да, Аллаһының хидаяты килмәсә, йөрәк ачылмый. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, мин димәде. Менә ярый миңа килгәнсең әле, мин сиңа дуга кылдым да, все нормаль. Юк, әлхәмдүлилләһ дип әйтте. Һәм яхшы сүзләр әйтте ди, хәерле сүзләр әйтте, бәхет теләп әниемә ди. Бер килгәч, Абу Хурайра китми. Шуннан соң әйтә: "Я Расулаллаһ, тагын бер генә дуга кыл инде безгә." Тагын бер генә дуга кыл инде ди. Шуннан соң пәйгамбәребез нинди дуга ди? Шуннан соң әйтә: "Я Аллаһның илчесе ди, җир өстендә булган бүтән мөэминнәр ди, яратсыннар әле мине ди һәм минем әниемне ди. Һәм без ди, әнием белән бүтән мөэминнәрне яратыйк ди. Аллаһ ризалыгы өчен яратыйк ди." Шуннан соң пәйгамбәребез тагын кулын күтәрә. Әле алдагы дугада башка иде. Шулай бит дугасы. Шуннан соң әйтә: "Аллаһумма, я Аллаһ ди, хаббиб, яраттыр ди, менә шушы бәндәңне ди, һәм аның әнисен бүтән мөэминнәргә ди. Һәм алар да бүтән мөэминнәрне яратсыннар ди." Икенче дуганы алып, Абу Хурайра әнисе янына кайтып китә. Икесе дә кабул була. Беренче дуга белән әнисе хидаяткә килә, икенче дуга белән бүтән мөэминнәр Абу Хурайраны ярата башлый. Һәм Абу Хурайра, бу шулай ук Сахих Муслимда килә. Абу Хурайра әйтә: "Җир өстендә нинди генә мөселман пайда булмасын, какой бы мусульманин не появился на этой земле, ди, он всегда любил меня ди. Бүтүнесе мине ярата иде ди. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребез аның өчен шушы дуганы кылды. Шушы дуганы кылды. Һәм ни өчен? Кемдер үзенә сорау биргән микән? Иң күп хадис Абу Хурайрадан килде. Ул пәйгамбәр, бәлки Абу Бакр, Умар пәйгамбәребез белән күбрәк булгандыр, ләкин Абу Хурайрадан килә. Абу Хурайра шулай ук пәйгамбәребездән дуга ала. "Я Расулаллаһ ди, дуга кыл әле миңа ди. Синең белән булган бер синнән ишеткән бер сүзне дә, бер вакыйганы да оныттырмасын миңа Аллаһ ди. Берсен дә онытмый." Шуңа күрә иң күп хадис безгә килә Абу Хурайрадан. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, 1400 ел вакыт үтте. Бүгенге көндә дә дөньяның бүтән минбәрләреннән имамнар, мөселманнар каршына чыгып баскач, нәрсә диләр? Абу Хурайра риваят кылган, как передает Абу Хурайра, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте дип, Абу Хурайраның исеме әйтелми, кайсы вагаз кала микән? Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә үзенең сабырлыгы белән, үзенең ихласлыгы белән, хәтта әнисе дингә килгәч тә шундый матур мөнәсәбәт төзи. Булды намазга басты, битте, минем эшем күп дип әнидән бит китеп булмый. Әнинең иманын ныгытырга кирәк. Вагазларга, аның белән ризалыгын алырга кирәк. Һәм нәрсә эшли? Хәтта алар ди бергә яшәделәр ди. Менә әни белән бергә яшәү. Бер авылда чакырдылар
мәжлескә. 4 йорт бергә тора. Алхамдулиллах, ризыкларын биргән. Аллах бәлки минем бу вагазны алар ишетерләр дә. Безнең турында әйттең дип. Аллах ризыкларын биргән. Алганнар зур җир. Һәм салып куйганнар 4 йорт. 4 йорт. Ул әтияне һәм тагын бер туган. Бергәләп яшиләр. Нинди зур бәхет. Абу Хурайраның әнисе белән бергә булган өйләре. Иртә белән Абу Хурайра өеннән чыгып киткәндә кычкыра иде ди. Ассаламу алейкум әнием. Сиңа Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте булсын. Мине кичкенәдән үстергәнем өчен дип әйтә иде ди. Әнисе өйдән чыгып кычкыра иде ди. Ва алейкумассалам улчыгым. Сиңа да Аллаһның рәхмәте яусын. Мине олыгайган көнемдә зурлаганың өчен ди. Менә шулай кайтканда да нәкъ шулай кычкыра иде ди. Әни, мин кайттым дип кычкыралар бит кай вакыт малайлар. Бу да шул малай кебек кычкыра торган булган. Элек бит өйдә ишетелә, шатерлар гына тора, шумоизоляция юк. Шуннан әнисе чыгып җавап бирә иде ди. Менә шулай күрешкән сайын, аерылышкан сайын бер-берсенә дуга кылып яшәделәр ди. Менә шулай итеп җәмәгать, газиз әтиәниләрне чакырабыз дингә. Сабырлык белән, хикмәт белән, исламның матурлыгын күрсәтеп. Дорогие братья, сегодня были несколько насихатов про то, как мы должны призывать своих родителей. Это самые близкие для нас люди. И, конечно, когда ты идешь по пути Аллаха, иншаллах, идешь к прощению Аллаха, к Его раю, нам всем сердцем хочется, и мы день и ночь должны стараться за это, чтобы наши любимые родители тоже были вместе с нами в раю. Не только обеспечить им какую-то счастливую старость, обеспеченность дома, чтобы ремонт был. Нет. Какой толк, если мы все сделаем для них в этой жизни, а там они будут гореть в аду. Поэтому мы всем сердцем, душой и телом должны стараться, чтобы они были в исламе. И вот когда работаешь имамом, приходит очень много родителей. Мамы приходят, папы. И они в исламе, они радуются, но они очень сильно печалятся за своих детей. Они не знают, что делать. Вот, Хазрат, что делать, чтобы мой сын пришел в ислам? Чтобы моя дочь тоже была со мной, с нами, вместе на намазе. И вот таких родителей очень много. Они готовы отдать все, чтобы только их дети пришли в ислам. На следующий день приходят сыновья и говорят: Хазрат, вот я в исламе, я намаз совершаю, но у меня папа не в исламе, мама не в исламе. И они тоже, когда их начинаю слушать, они тоже всем сердцем хотят, чтобы их родители пришли в ислам. Машаллах, и вспоминаю, вчера только мы про детей говорили, а сейчас мы разговариваем про родителей. Это всегда было так, на то мудрость Аллаха. Посмотрите, пророк Нух, алейхиссалям, Ной. Он построил огромный ковчег, но на то была воля Аллаха. Даже его родной сын, он отрекся от религии. Он не смог его занести. Он звал его, но он не зашел в ковчег. И Аллах погубил его. А это был его сын, родной сын. Он не знал, что он там переживал. Он готов был отдать все, чтобы его сын был с ними. Но Аллах не наставил его сердце на путь истины. Но с другой стороны, возьмите Ибрахим, алейхиссалям. Ибрахим, сколько сил, сколько времени он посвятил тому, чтобы его отец, любимый отец, пришел в ислам. Я абати. Он говорил: о, отец мой, этием минем. Я абати, ла та'буди шайтан. Не поклоняйся шайтану. Он сидел с ним долго-долго, возился с ним. Он очень хотел, чтобы тот пришел в ислам. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Человек, который остался вместо его отца, Абу Талиб, который защищал мусульман, потому что был справедливым, но он не пришел в ислам. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, до конца его дней дяди, он был с ним и призывал его к исламу. Даже когда он умирал, он рядом сидел и говорил: дядя, скажи просто одно слово. Все, уже намаза нет, поста нет, хаджа нет, закатов нет, все, поклонения нет уже, все, времени не осталось. Вот он уже уходит, возвращается к Аллаху, и он говорит: ишхад, просто шахаду скажи просто ля иляха илlallah.
Поэтому, дорогие братья, когда мы призываем наших родителей, никогда не отчаивайтесь. Сделайте все, чтобы они приблизились к Аллаху. Да, может быть, у кого-то даже на намаз не станет. Но если ты будешь причиной того, что у него появится хотя бы вера в Аллаха, любовь к Аллаху, некий страх перед Ним, Аллах прощающий. Аллах афу етуші. Шуңа күрә кішімізден келгенше, якыннарыбызны шақырып, Аллах һәрберсенә тауфиқ, хидайят берсін.